Жиктіріп парат, Қазанға туп-туры кеттім қарап. Шаптыра атларыны көчер, су қалақта тарқалап. Минем исемім Наргиз. Мин Пермь крайы Барда округының Ғабдулла Тукай исеміндегі Барда гимназиясының 11-ші сынып оқушысы. Бүгін мин гран-при урын яуладым. Біріншіден минем зур рахмәтләремне оештыручыларга бирәсем килә. Чөнки алар безне шулай җылы итеп кабул иттеләр. Без чыннан да бу 4 көндә бик рәхәтләндек. Ғабдулла Тукай иҗаты буенча һәм биографиясы буенча интеллектуаль уен булды. Мин аны әлбәттә жюри әгъзаларына тәкъдим иттем һәм уйнап карадык уенны. Интеллектуаль уен своя игра форматында әзерләнгән. Мин аны әлбәттә укучылар белән, катнашучылар белән уйнап карадык без ул уенны. Уенны мин электрон формасында әзерләдем иде. Бу олимпиада минем өчен бик мөһим бәйге. Киләчәктә мин Казанга килерим дип уйлыйм, чөнки миңа Казан чыннан да бик ошый. Монда мин үземә бик рәхәт табам. Һәм үзебезнең татар халкыбыз арада буласы да килә иде. Укысы килә, торасы да килә дип әйтсәм ярый. Һәм мәдәният, сәнгать буенча керергә дип уйлыйм. Җырчыга керсәм, хыялларым минем тормышка ашар иде.